тормышны яңа биттән башлый. Ак бит башлананы, яңа биттән башлый. Аның артта булган bütün гынахлар, bütün әшәкелекләр сүртелеп бетте инде. وَالَّذِينَ جَاهَدُوا فِينَا Кем безнең юлларыбызда тырыша, سَنَهْدِيَنَّهُمْ سُبُلَنَا Без аларны үз юллары белән алып барачакбыз ди Аллаһ Тәгалә. وَإِنَّ اللَّهَ لَمَعَ الْمُحْسِنِينَ Чынлыкта Аллаһ Тәгалә мухсиннәр белән, чынлыкта Аллаһ Тәгалә яхшылык кыла торган кешеләр белән бергә булачак дип әйтте. Син бит мусульманнарны интектердең, берсенә дә әйтмәделәр. Шулай бит? Әйтмәделәр. Җәмәгать үткән атнада без сезнең белән шундый бер сызыкны сызып, bütün кешелекне бүлеп куйдык ике аят белән. Бер аят: "Юридуна ютфиу нураллахи биафвахихим" Алар ди үзләренең авызлары белән Аллаһның нурын сүндерергә уйлыйлар. "Ва я'баллаху илля аютимма нураху" Ләкин Аллаһ үзенең нурын тамамлап җиткерергә тели. "Валау карихал кафирун" Кафирләр моны теләмәсәләр дә. Бу яктан аят. Икенче яктан аят: "Валлазина джахаду фина" Кемнәр безнең динебездә тырышлык куялар. "Саяхдияннахум субулана" Без аларны үзләребезнең юлларыбыз белән алып барабыз. "Ва инналлаха ламаал мухсинин" Чынлыкта Аллаһ мухсиннәр белән. Бүтән кешелек менә шушы сызыкта кемдер Аллаһ нурын сүндерергә уйлый, кемдер Аллаһ нурын таратырга уйлый. Без кайсы җирдә икәнлеген шуның турында уйландык. Раббыбыз Аллаһ барыбызга да шушы якка якынрак булырга насип әйләсен. Җәмәгать, күп кешеләрдән ишеттем, менә шушы үткән атнадагы Икрима радиллаһу анхуның тарихы тан калдырды, шак каттырды, дулкынландырды. Дөреслектә җәмәгать Икрима радиллаһу анх сахабалар арасында андый бер үзе генә түгел иде. Андый сахабалар бик күп иде. Аслында Икриманың бүтән дуслары радиллаһу анх, бүтән дуслары шушындый ук аны шикелле ислам душманнары булганнар. Бүгенге тел белән әйткәндә исламофоб. Бүгенге көндә әгәр дә Кур'ан-ы Кәримне яндыралар, мусульманнарның башларына бомба яудыралар, Мьянмаларда мусульманнарны жандыралар, интектерәләр һәм башка элекке вакытта да нәкъ шулай булган. Мусульманнарны интектергәннәр, үтергәннәр, хәтта Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва салламга сихр кылырга аерым бер кешеләрне чакырып тырышканнар. Пәйгамбәрбез Мухаммад саллаллаһу алейхи ва салламның мугъҗизасыннан, Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва салламның бүйеклегеннән ул үзенең менә шушы душманнарын дусларга әйләндереп куйды. Элекке душманнар, ислам душманнары, исламофоблар киләчәктә исламны куәтләп, исламны үстереп тора торган кешеләргә әйләнделәр. Нәбесе бик мөһим җәмәгать. Аларның арасында сез бөтенегез белә торган Гумар радиллаһу ан, шул Халид бин Валид, Абу Суфьян, Сафван бин Умейя һәм башка. Алар бик күп булганнар. Һәм бүген иншалла шулар арасында бик күренекле, бик зур сахаба турында иншалла сөйләшербез. Аның тарихы да бик гыйбрәтле. Үзебезгә шуннан кат-кат гыйбрәт алырбыз, бик файдалы тарих. Амр ибн аль-Ас. Ул исламга шул кадәр күп душманлык күрсәткән, ул үзе булган сәясәтче. Бик күп мәкер кылган, мусульманнарга, исламга бик каты душманлык күрсәткән. Ләкин аннан соң мусульманга әйләнгәннән соң ул мусульманнарның башта аны Пәйгамбәр саллаллаһу алейхи ва саллям бер отрядның командиры булып куя, җибәрә. Һәм киләчәктә ул шушы теге атнада сөйләшкән Ярмук сугышында шулай катнашкан. Һәм ул 4000 кеше белән, 4000 кеше, тыңлагыз, 4000 кеше белән Египетка кирип, шунда Византия гаскәрләрен җиңә. 4000 кеше белән. 400 мең кеше белән түгел, 4000 кеше белән шунда кирип, Византия гаскәрләрен җиңә, әлбәттә бигрәк сәясәт белән. Менә бүгенге көндә дә әгәр дә берәрегез Египетка барсагыз, Египетта бар Амр ибн аль-Ас исемле мәчет. Менә бүгенге көндә әгәр дә барсагыз Каирга, анда теләсәгез пирамидаларга барганчы, шушы мәчет янына барып карагыз. Шушы мәчетнең тарихы шулай. Амр ибн аль-Ас үзенең гаскәрләре белән шушы җирлеккә кергәндә, андагы христианнар
аларның гадел мусульманнарның гаделлекләрен күреп, шуларның иң байлары мусульманнарга, сахабаларга үзенең җирен бүләк итә. Үзенең җире булган, әйме? Теркәлгән үзенең җире, шушы җирне бүләк итә, монда үзегезнең мәчетегезне салыгыз дип. Һәм сахабалар радиллаһу анһум шушы җирдә мәчет салалар. Әлбәттә, ул мәчет бүгенге көндә сакланмаган, аны инде күп мәртәбә яңадан торгызып тордылар, ләкин шул ук урында мәчет тора бүгенге көндә. Мухим булган сүз, мин моны нигә сезгә сөйлим? Мухим булган сүз. Шушы мәчеттән 50-100 метр үтсәгез, ширкәү тора, теге якка үтсәгез 200 метр, анда синагога тора. Борынгы, ягъни шулай ук 1000 еллык тарихлы синагога, 1000 еллык тарихлы ширкәү тора. Нәрсә турында әйтә? Мусульманнар бер кашанда, бер дингәдә тимәгәннәр. Бер кашанда, әйме? Ирек биргәннәр. Әгәр дә инде сез христиан икәнегез, менә безнең мәчет монда 50 метрдан соң шунда ширкәү тора. Ягъни бер кашанда исламнар ширкәүләрне җимерәләр дип әйтә торган кешеләргә бу тарихи далил. Барсыннар да карасыннар. Бүгенге көндә барсыннар да, инде күп мәртәбә сөйләштек. Шул ук Палестинага барсыннар да, анда ширкәүләр, адым-адым ширкәүләр тора анда. Мусульманнар 1000 ел шунда идарә итәләр, ширкәүләрен җимермәделәр, бер кемгә дә зыян китермәделәр. Демәк, Амр ибн Аль-Ас шушы өлкәнең җитәкчесе булып билгеләнә дә тора шунда. Мухим булган сүз, җәмәгать. Мухим булган сүз. Бик мухим булган. Шулай ук Амр ибн Аль-Асның һәм сахабаларның тырышлыкларын, гаделлекләрен, тугрылыкларын күреп, Египет халкы исламга керә. Ягъни бүгенге көндә әгәр дә без Египетка барсак, анда ничә мусульман кеше, аларның исламда, аларның иманнарында сәбәпче Амр ибн Аль-Ас үзенең гаскәре белән, 4000 кеше белән, әйме? Анда килеп, шунда исламны таратып, шунда без җитәкчеләр, без монда патшалар дип әйтмичә, әйме? Кешеләр белән кешеләрчә аралашып, аларга кешеләр дә шул анда яши торган кешеләр юл биреп, аларга ярдәм итеп, аларга мәчет саларга җир биреп торулары күренекле, әйме? Карагыз шуңа. Һәм җәмәгать, менә шушы сахабаның Амр ибн Аль-Асның тарихында бик мухим вакыйга, ул вафат алдыннан. Үлем түшәгендә ятканда күзләрен диварга борып, җылап ята икән. Җылый. Укси җылый. Аның малае Абдуллах ибн Амр исемле, ул да бөек сахаба радиллаһу анһум. Аның малае хадис галиме. Әйтә: "Эй әтием ди, син нигә шул кадар җылыйсың? Син нигә шул кадар үзеңне интектерәсең? Әллә сине Пәйгамбәрбез Мухаммад саллаллаһу алейхи ва саллям җәннәт белән сөендермәдеме?" Бу һаман җавап дәвам итә. Малай әйтә: "Әллә Расулуллаһ сине моның белән шатландырмадымы?" Һаман җылый. Һәм ахырында Амр ибн Аль-Ас буларга борылып әйтә: "Карагыз ди, иң зур әйбер нәрсә белән без үзебезне әзерли алабыз ахирәткә, әшһаду ан ла илаха иллаллаһ ва әшһаду анна Мухаммадан Расулуллаһ." Бу аның үлер алдына бирелгән насихатлар, әйме? Без шулай тыңлыйк. Шул иң зур әйбер ди. Минем тормышта ди, эш дәвер булган ди. Эш период булган, эш дәвер булган. Беренчесендә ди, мин ди Аллаһның илчесенә каршы торадыр. Һәм бу дөньяда миннән дә күбрәк аны үтерергә теләгән кеше булмаган. Тыңлагыз. Миннән дә күбрәк аны үтерергә теләгән кеше булмаган. Һәм ди, мин әгәр дә шушы вакытта үлгән булсам идем, җәһәннәмгә керер идем. Әлбәттә, әйме? Абу Җахилләр кебек. Икенче дәвердә ди, Аллаһ субхана ва тааля минем күңелемә исламны салды, иманны салды, һәм мин Пәйгамбәрбез Мухаммад саллаллаһу алейхи ва саллям янына килеп,
Аңа айттым: "Эй Мухаммад, сен миңа кулыңны бир, мин сиңа ант итәчәкмен." Ант итү инде, ягъни присяга. Ант итәм, мин сиңа ант итәчәкмен. Кулыңны бир миңа дип әйткән вакытта Пәйгамбәр саллаллаху алейхи ва саллям кулны суза. Амр ибн Алас туктап калды. Ни өчен? Ни өчен? Галимнәребез әйтәләр, куркудан. Әйме? Аның артта булган әшәкелекләрен әгәр дә үлчәп куйсаң, хәзер менә бу вакыйга белән чагыштырып булмый, куркып калганда һәм әйтә: "Я Расулуллах ди, мин бер шарт куясым килә ди. Бер шарт куям, шушы минем сиңа ант итүдә, бәйгать китерүдә бер шарт куячакмын ди." Пәйгамбәр саллаллаху алейхи ва саллям әйтә: "Нинди шарт? Минем алда булган бөтен гынахларымны гафу ит ди." Искә төшерәбез, Икрима да шулай ук әйткән, әйме? Үткән атнада сөйләгән. Икрима радиллаһу шулай ук әйткән, әйме? Бу бөтенесенең курку булган. Бу мөһим әйбер җәмәгать. Туктыйбыз, аз сызыклыйбыз. Бөтенесенең Икрима булсын, Амр ибн Аль-Ас булсын, әйме? Аларның бөтенесенең курку. Анда артта калган әйберләр белән ничек мин монда хәзер керәчәкмен исламга? Бүгенге көндә дә шулай җәмәгать. Әгәр дә үзегезнең якыннарыгыз карасагыз, күршеләрегезне карасагыз, дусларыгызны карасагыз, бөтенесенең курку. Мин бит элек шундый кеше идем дип. Шушы шарт куям ди. Һәм Пәйгамбәр саллаллаху алейхи ва саллям алтын сүзләрен әйтә. Эй Амр ди, син әллә белмисеңме? Ислам аның алдында булган бөтен әшәкелекләрне сөртеп бетерә. Яхшылыкларын сөртмәй әлбәттә, әйме? Бөтен әшәкелекләрне сөртеп бетерә. Һәм ди, Амр ибн Алас әйтә: "Шушы мизгилдә миңа Пәйгамбәрбез саллаллаху алейхи ва саллямнан да сөйкемлерәк, аннан да матуррак кеше булмады. Мин аны битенә карый башладым. Мин аны шул кадәр ярата башладым" ди. Мин хәтта аның белән күзләремне гел карасам да туймыйдыр. Карасам туймый, ләкин күп карарга курыкканнар сахабалар. Менә шушы мизгилдә әгәр дә мин үлсәм идем ди. Амр ибн Алас әйтә: "Әгәр дә мин шушы мизгилдә үлсәм идем, мин өмет итәм, җәннәткә керер идем" ди. Өмет итәм. Ләкин ди, Аллаһ субхана ва тааля мине шушы вакытка калдырды, һәм мин шушы вакытта миңа шушы җитәкчелек бирелде, шушы төрле вакыйгаларга керергә туры килде, һәм мин хәлемне белмим, ничек булачак микән. Шуннан җылап ята икән. Укси җылап ята. Хәзер ди мин үләчәкмен ди. Сез минем артымнан барганда тыныч кына барыгыз. Бер кем дә җыламасын, бер кем дә акырмасын ди. Мине кабер янына алып килгән вакытта тыныч кына кабергә төшерерсез ди. Тыныч кына күмеп куерсыз ди. Һәм аннан соң дуга кылырсыз минем өчен. Һәм миңа Аллаһның илчиләре килгән вакытта, Мункар Накир килгән вакытта миңа шушы көч бирерди. Миңа шушы җиңеләйтер минем хәлемне. Шундый васият калдырды Амр ибн Аль-Ас. Җәмәгать, моннан без сезнең белән 5 нәтиҗә чыгарырбыз. Беренчесе җәмәгать. Бер кемдә, бер кашанда белми шушы кеше киләчәктә кем булачак. Амр ибн Аль-Ас, Икрима ибн Аби Джахил, Абу Суфьян һәм башкалар белмибез, әйме? Бер кем дә әйтә алмыйдыр. Менә шушы кеше исламны таратачак, бер кем дә әйтә алмыйдыр. Бер кем дә Амр ибн Аль-Ас мусульманнар белән көрәшкән вакытта бу кеше 10 елдан соң меңнәгәр миллионлаган кешеләрнең иманына сәбәпче булыр дип кем әйтә аладыр? Бер кем дә әйтә алмыйдыр. Шуның өчен беренче нәтиҗә: безнең каршыбызда кем торса да, бомж торса да, исламофоб торса да, әйме? Ислам душманы торса да, кем булса да, без белмибез 10 елдан соң, 5 елдан соң, иртәгә кем булачагын без аны белмибез. Менә бу безнең шушы дөньядагы карашыбызны, кешеләр белән аралашуны 100% үзгәртергә тиеш җәмәгать. Кем булса да җәмәгать. Менә теге
Мискин бәндә Кур'ан-ы Кәримне жандырып куйды бит, әйме? Без аны да потенциал күрергә тип. Бәлки Аллаһ Тәала иман байлыкларын бир. Бәлки. Әлбәттә без аның бу эшен яратмыйбыз. Әлбәттә без анда булсак аны туктатыр идек, әйме? Күпме булдырабыз. Ләкин аңа нәфрәт тудырыр, әйме? Аның белән нәфрәт белән аралашырга, аны исламнан тагын да биздерергә тырышырга ярамый. Без аларга юл калдырырга тиешбез. Пәйгамбәрбез саллаллаху алейхи ва саллям, булсын ул Икрима радиллаху ан, булсын ул Абу Суфьян, булсын ул Гумара, бөтенесенә юл калдырган. Шулай бит? Гумар радиллаху ан турында тарихын беләсез бит, әйме? Ничек килде исламга? Пәйгамбәр саллаллаху алейхи ва саллям дуа кыла. Я Раббым, исламны ике Гумарның берсе белән куәтләндерсәң идең. Ике Гумарның берсе кем ул? Берсе Гумар ибн аль-Хаттаб, икенчесе кем? Абу Джахил. Ягъни Пәйгамбәрбез Мухаммад саллаллаху алейхи ва саллям Абу Джахил өчен дуа кыладыр я. Белмибез, Аллаһ Тәала кемгә исламны насыйп итә, шулай карарга тиешбез. Беренчесе. Икенчесе бик мөһим җәмәгать. Шулай ук, менә бүгенге көн белән сөйләшәбез. Мин сезнең белән менә бүгенге көн белән сөйләшәм. Шушы хадистән Амр ибн Алясның вафаты алдында сөйләгән сүзләреннән без аңлыйбыз. Кеше исламга килгәннән соң тормышны яңа биттән башлый. Ак бит башлана, яңа биттән башлый. Аны артта булган бүтән гынахлар, бүтән әшәкелекләр сүртелеп бетте инде. Берсе дә шушы сахабаларга аны әйтмәде. Син бит исламга каршы торадыр. Син бит Эфиопияга барган идең. Шунда шулай эшләдең. Син бит булай эшләгәнең. Синең аркасында Худайбия килешү бузылды. Син бит булай иттең. Син бит мусульманнарны интектердең. Берсенә дә әйтмәделәр. Шулай бит? Әйтмәделәр. Хәтта беләбез, шулай ук элекке ваазлардан Умейр бин Вахб исемле спецназ Пәйгамбәр саллаллаху алейхи ва саллям үтергә килгән вакытта Гумар радиллаху әйтә, мин аны алып килгәндә ди, Пәйгамбәр саллаллаху алейхи ва саллям, мин аны шул кадәр яратмыйдыр ди. Дуңгыз башыннан да, ягъни дуңгыз башын күбрәк яраталар аңа караганда. Алып килгәндә, ләкин ул исламны кабул иткәч, ул минем кардәшкә әйләнде. Бер дә әйтмәде, син бит Бадрда шулай эшләдең, син бит булай эшләдең. Яңа биттән башлана тормыш. Яңа биттән башлана тормыш. Җәмәгать бик күп ишеткәне бар, үзем ишеткәне бар, менә бу кулаклар белән. Бу бит мусульман кардәшләр турында. Бу бит элек аракы эчәдер. Бу бит элек менә шундый иде. Бу элек бандит иде. Гумар радиллаху бандит түгел идеме? Әгәр дә сез сахабаларны карасагыз, әйме, аларның тормышларын, һәм бүгенге безнең менә шушы теге элек аракы эчкән кешене әгәр дә куйсагыз, аларның янында фәрештә генә була. Аракы эчтә, начар гынах. Ләкин сахабаларның гамәлләрен карасагыз, әйме, анда исламофоблар, бандитлар, караклар, үз балаларын үтерүчеләр һәм башка әйме, алар белән чагыштырып та булмый. Без һәрбер кешегә, әгәр дә ул исламга килде икән, без сезнең белән аңа ак бит биргән шикелле, без бирдек шикелле. Әлбәттә, Аллаһ Тәала бирде, әйме? Без бирдек һәм әйтәбез, все булды, синең ак бит. Мин синең элек кылган гамәлләреңне белмим дә, беләсем дә килми, сөйләмә дә миңа. Миңа ул кирәк түгел. Син ак биттән башланып тормышты, бетте. Өченче нәтиҗә моннан тырышлык. Шулай ук Амр ибн Аляс бит инде Пәйгамбәр саллаллаху алейхи ва саллямны күргән. Ул бит инде шушы Африка аны Гумар радиллаху җибәрде, әйме? Шунда барып тырышып, әйме? Ул бит тырышып, тегендә халык белән сөйләшеп, аларга исламны аңлатып, әйтеп, җәмәгать карагыз, менә исламда булсагыз, менә шушындай тормыш башлана сезнең, исламга, аларны исламга чакырып, Африка өлкәсе ислам өлкәсенә әйләнә. Ягъни тырышлык күрсәтеп, хәтта христианнар моны күреп, кара бу нинди яхшы кешеләр, аларга үз җирләрен бүләк иткәннәр. Мәгез, шунда мәчет төзегез. Тырышлык күрсәтү өченче нәтиҗә моннан. Исламга килде икән, валлазина джахаду фина, кем безнең юлларыбызда тырыша, санахдияннахум субулана, без аларны үз юллары белән алып барачакбыз ди Аллаһ Тәала.
Ва инналлаха ламаал мухсинин, чынлыкта Аллаһ Тәала мухсиннәр белән, чынлыкта Аллаһ Тәала яхшылык кыла торган кешеләр белән бергә булачак дип әйтте. 3, 4 җәмәгать. 4. Менә бу 3нче дәвер әйтте бит, әйме? Минем 3 дәвер булды. Беренчесе душманлык, икенчесе Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи ва сәллям, өченчесе нәрсә? Üstübizге җаваплылык төште. Җаваплылык, җәмәгать. Бөтенебезгә җәмәгать төште. Анда кашандыр яшәгән Амр ибн Аляска түгел, бөтенебезгә төште. Менә монда утыра торган ничә кеше бар, бөтенебезгә җаваплылык төште. Аллаһ Тәала сиңа, миңа исламны бирде. Тот байракны, тот. Бар. Бирде. Төшермә. Җаваплылык. Җаваплылыкны ничек сизде? Укси җылады. Әйме? Үлер алдыннан укси җылады. Мин кайда булырмын микән дип белмим. 5нчесе галимнәребез әйтәләр, Амр ибн Алясның шул кадәр Аллаһ Тәала каршында курку, шул кадәр хушук булган, ул инде кешеләрне күрмичә, бары тик стенага карап, ягъни Аллаһ Тәала каршында баскан шикелле җылаган иде. Ягъни Аллаһ Тәаладан курку шул кадәр зур булган, хушук, Аллаһ Тәала бөтенебезгә насыйп әйләсен шуны. Менә бу 5 нәтиҗә белән, әгәр дә без яшәсәк җәмәгать, шуннан әйтәм, валлаһи дип әйтәм, Аллаһ белән ант итәм, әгәр дә бөтен кешеләр үзләренең күңелләренә бу 5 нәтиҗәне кертсәләр, безнең җәмгыять һич шиксез яхшыга үзгәрәчәк. Ягъни без кешеләр белән шулай аралашсак, әйме? Ул потенциаль мусульман кеше, ул потенциаль зур, бүйек кеше дип. Аның бөтен тормышы ак кагаздан башланды. Җәйсә, мәсәлән, әле исламга кермәде, без аңа әйтәбез, кардәшем, исламга керсәң, кер, курыкма. Синең андагы бөтен хаталарың, нәрсә эшләдең анда, нинди гынахлар бар, бөтенесе тегендә кала. Моны Пәйгамбәрбез Мөхәммәд саллаллаһу алейһи ва сәллям вәгъдә итте дип әйтсәк, һәм үзебез дә шундый тырышлык күрсәтсәк, әлбәттә безнең тормыш яхшыга үзгәрәчәк.